Җомга җыры. Җомга җыры. Әле кичә генә бездә яңа сезоны башланды. Тыңлаучыларыбыз сезгә генә барысы да багышланды. Яңа тапшырулар сезгә уен сәхифәләрендә, дәртле җырдан моңлы көйгә бары сезгә, бары сезгә. Яңа тапшырулар сезгә уен сәхифәләрендә, дәртле җырдан моңлы көйгә бары сезгә, бары сезгә. Төрледән төрле тапшыру барыбызга да җитәр. Безнең максат кызыксындыру, тыңласыннар безне меңнәр. Булган битә тапшыруын алып бара гөлназыбыз, сүзлек һәм рәхәт сәяхәтне эшли Хәйруллинабыз. Дилбәр тәгәрмәч әйләндерә, мәзәк сөйләп ул көлдерә, Зөлфи яшә хисләргә шәрх бирә, шәрх бирә. Иминлек сагында Камилә Шәһәбиева тора. Кызлар көндәлеген Наилә Гыйбадуллин алып бара. Милли мөнбәр каршында Аил Гыймада. Оныту мөмкин түгел тапшыруында Шәмсия Җиһангирова үзе. Иртәнге шәйләр шатлана, алтыдан хәзер башлана. Тагын бер сәгать безгә өстәлгәч, чәй янында кайнар күмәк. Һәр сәгатьтә шалтыратубыз кабул итә алабыз. Тикшерәбез иртән иртүк уянганмы башкалабыз. Һәр әхвәлләр сорашабыз, бергәләшеп кайнашабыз. Сездә әйдә кушылыгыз, шалтыратып кушылыгыз. Әхвәлләр сорашабыз, бергәләшеп кайнашабыз. Сездә әйдә кушылыгыз, шалтыратып кушылыгыз. Яңа тапшырулар сезгә уен сәхифәләрендә, дәртле җырдан моңлы көйгә бары сезгә.